Президент федераль йылышка мөрәҗәгатнамә менән сыгыш яһана. Ул үзенең сыгышында илдең киләһе 6 елга үсеш юнәлешен билдәләнә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы Дәүләт йылышы Курултай рәисе урынбасары Тамара Танһыкожина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Тамара Михайловна, ни өчен Владимир Путиндың кисәге сыгышы ул бары тик федераль собрание депутаттар өчен генә түгел, бына һәркем өчен, Рәсәйдәге яшәгән һәркем өчен мөһим ул. Конституция буенча ел һайын мөрәҗәгатнамә сыгырга тиеш. Һәм әлбиттә үткән мөрәҗәгатнамә ул шул тиклем киң һәм киләһе елга гына түгел, алдагы 5-6 елга юнәлтелгән һәм һәрбер мөрәҗәгатнамә ул сыгыр алдыннан зур әзерлекте үтә. Һәм ошо әзерлек барышында унда кешеләрнең фикерләре, бөтен булган мөрәҗәгатьтәр, җәмәгать оешмалардан килгән тәкъдимнәр мөрәҗәгатнамәгә индерелә. Һәм әлеге вакытта безнең булган милли проектларның срогы бетеп бара. Һәм ошо мөрәҗәгатнамәләр без һәйбәт проектларның ишетеп, уларның дәвам итәвен максатка куеп, яңа пландарды ишеттек. Яңа милли проекттар сынапта игълан итте, уларның бере гаилә. Бына ошо яңа милли проекттан, гаилә милли проекттан без нимә көтәбез? Бүгенге көндә төп максатыбыз демография проблема буенча күп эшләрдә барырга. Һәм әлбиттә гаилә турагында һөйләшүдә апарганда без әлбиттә ул теге 1-2 сара гына түгел. Чөнки унда бөтенләй гаилә булган ценностьләргә үзенең карашын үзгәртергә кирәк. Һәм безнең илдә, Рәсәйдә гаилә ханы елдан-ел арта, ул республикалала шулай. Әмма ул балалар күпме тумаһа, ул ил өчен әз һымак. Шуның өчен күп саралар көтелә һәм ул булган саралар әлбиттә милли проектка индереләр һәм булган сараларды тыш, мин уйлыйм инде ниндидер яңа проекттар да була. Чөнки менә президент әйтеп үтте бит инде, күп балалы гаиләләрдән арасында 30% ярлык хәзыгынан аста торалар. Һәм әлбиттә ул безнең алдында торган максат ул үзенең дәрәнлеген күрһәтә. Шуннан һуң ул теге 1-2 елда гына сараларды үткәрәк тә ул ошо дөйү хәлдә бары кузгалтмай, уны ел һайын бәлки 5, бәлки 10 ел аша үткәрергә кирәк. Чөнки бала туганда ул әлбиттә һәрбер гаиләгә өстәмә ниндидер сыгымдар бит инде төшә. Шуның өчен бөтенләй тормыш кимәле гаиләләрнең күтәрелергә тиеш һәм әлбиттә шуннан гына демография буенча ыңгай ниндидер үзгәрештәр нык һизелә башлады. Гомумән безнең халыкта һәр бала үз ризыгыннан туа дигән әйтем бар. Әгәр дә был ризыкка өстәп дәүләт тә ниндидер ярдәм куллыгында икән, гаиләләрнең киләсәгә ышанычлырак булырга тиеш. Ошондай өметтәр багылайбыз был яңа милли проектка, шулай бит. Унда бит инде без төрле юнәлештән ул проблемага карарга тиешбез. Әлбиттә, түләүләр бар. Шулай түләүләрдән башка торлак проблемаһы бар. Ул торлак проблема буенча тоже эшләр апарыла һәм күпме төзелә һәм ул төзелеш артабан да уның дәвам итәсәк һәм республикала әле без торлак буенча 3,3 миллион квадрат метров сыгарабыз инде ел һайын 4 миллионга тиклем арттырырга кирәк. Чөнки ул әлбиттә булган гаиләләргә, гражданнарга, хатып алырга, торлак тиңелерәк буласак дип аңлата бит инде. Шулай демография буенча ул менә ошо блокта гына
ишетелмәгән, ул башка блокта ингән. Менә мәктәптәрдә медицина кабинетлары оештыра. Ул әлбәттә безнең яшь буындың, яшьтәрнең төп максаты һаулыкты һаклау. Ул һаулык һаклау дигәндә шулай ук профилактика и репродуктив һаулыгы ла инә бит инде. Шуннан һуң шулай ук ишетелде бәләкәй касабаларында, бәләкәй калаларда яңа спорт объекттары төзергә кирәк. 350 объекттар төзелеше көтелә. Ул шулай ук һаулыкка бит инде юнәлтелгән. Шуның өчен һаулык һаклау учреждениялары, уларның материаль техник базаны үсәйтергә кирәк. Ул шулай ук хатын-кызларның һаулыгы менән анда хатта үсмерләрнең репродуктив һаулыгы дигән төшенсә лә тәүге тапкыр мөрәҗәгатнамәлә сыгышта ишетелде дисәк хата булмас мөгаен. Ул шуның өчен гаилә милли проект ул теге бик киң уны карарга кирәк. Ягъни ул бер ведомствоның гына эше түгел, берничә ведомствоның эш юнәлеше дип атаһак дөрес була. Онда шулай дип әйтелде бит инде налоговый вычет буенча. Ул тоже бит инде налоговый система белән бәйле, анда үзгәрешләр буласак. Шуннан һуң без караһак бит инде саралар буенча күп балалар, гаиләләр, улар ниндидер өстенлек мәгариф учрежденияларында уларга бар бит инде. Без менә республикала урта белем бирү учрежденияларында әгәр икән ошондый гаиләләрдән балалар килһә икән, улар теге түләүле факультетты алһалар икән, хайлаһалар икән, уларга 30 меңгә якын акча кайтарыла. Шуның өчен без күп бала гаиләләрдә төрле яктан якларга тиешбез. Һәм ул материаль яктан гына түгел, ул бөтенләй мәгълүмат бирү нигезендә популярлаштыру булырга тиеш. Бынан тыш, гаилә милли проектынан тыш яшьтәр, яшь белгечләр, унан озын һәм әүдем гомер проекттары, шундай төрле милли проекттар, күрһәткечләр икътисады, күп кенә яңа милли проекттар игълан ителде. Һәм бына булар шулай ук элекке милли проекттарда дәвамы дип карарга кирәкме? Бу яңа проекттарда. Әлбәттә, бөтен яшьтәргә арналган яңа проект көтелә. Унда әлеге вакытта менә федераль бюджетта караһак, унда күп кенә финанс бүленгән ошо хорозларга һәм әлбәттә уларны туплап индереп бер милли проектка саралар көтелә. Шулай ук президент әйтте бит инде, безнең яшьтәр ханы арта бара. Шуның өчен уларның үсешен, пландарын нык игътибарга алырга кирәк. Мәгарифкә күп игътибар бирелгән, мөрәҗәгатнамәләр шулай, унда бөтенләй мәгарифте караһак, ул мәктәптән башлап югары уку йортларына тиклем. Унда торлак проблемаһы, материаль базаһы, шуннан һуң мәктәптәрдә караһак инде, унда безнең укытучыларга эш хактары артыру. Шундан хатта менә транспортты караһак, унда мәктәп автобус турагында әйтелде. Шуның өчен безнең менә республиканың шартларына карап, республикала күп урта профессиональ белем бирү учреждениялары бар, 100гә якын. Шуннан уларда ла модернизациялау көтә. Балаларның баксаларын модернизация, ремонтлау көтә. Ул элек-электән күтәрелгән мәсьәләләр дә хәзер менә без ошондый ситуациялар, махсус хәрби операция барганда без мөмкинчелек табабыз. Ул мәсьәләләр игълан ителде һәм уларны ничек сисергә шулай ук юллар күрһәтелгән. Бына шундай катмарлы икътисади шартларда ла ил әгәр дә мәгарифкә, мәдәнияткә һәм медицинага игътибарын кәметмәй икән, бу күп нәмә турында һөйләшәләр. Әлбәттә. Кеше потенциалы тәүге урында тора, беренче урында тора. Һәм тагыла бына урындагы башлангычларны хуплау, халыктың үзенең инициативасын хуплау кирәк дине президент. Бына Башкортстан мисалында бындай проекттар күп кенә эшләдең, билдәлеһе Айга ул.
Хайыга ул бездә Башкирский дворики бик шундый проекттар эшләп килә. Улар турында күп кеше белә. Менә без тоже кешеләр менән очрашканда Башкирский дворики проекты кем менән очрашһаң да, улар барыһы ла һорай, касан бездә була. Уларның бит инде мохтажлары зур. Ихтыяж бар. Ихтыяж бар. Шуннан һуң ямагат пространстволарды оештыру, кеше матур итеп вакытты, гаилә менән вакытты үткәрһен, ошо пространстволар кирәк һәм кешеләр көтәләр. Безнең тагы бер программа бар, поддержка местных инициатив тоже. Реаль эштәр. Улар да тоже бик шундый көнкүреш проблемаларны хәл итәргә ярдәм итәләр. Һәм без депутаттар буларак кешеләр менән очрашканда, әлбиттә, ниндидер бер мәсьәлә булһа, ошо программаларга таянып, үзебезнең эштә барабыз. Һәм әлбиттә, минем уемса инде ул программаларның финанслауы артачак. Әйткәндә, тагын бер программа авыл мәдәният хезмәткәре программасын игълан итте президент. Ә быга тиклем Башкортстанда үзенең төбәк программаһы бар иде. Бу шулай күп нәмә турында һөйләшелә бит. Безнең тәҗрибә күренде һәм Рәсәй кимәлендә тараласак, үткән елда 30 кеше 1 миллион һумак салды республикала. Шулай ук менә ул хәзер инде федераль кимәлендә буласак, кадрлар проблема нык ишетелде. Мөрәҗәгатьнамәдә. Шулай ук менә махсус хәрби операцияларга катнашкан кешеләр, уларның өстәмә мөмкинлек була укырга. Ул бик мөһим, чөнки күп кенә кешеләр шундый бәләкәй авылдан, инде бәләкәй калалардан унда хезмәт итәләр. Шуның өчен уларга шундый зур мөмкинлек асаласак һәм әлбиттә улар үзенең бүтән булган тырышлыгы менән ил өчен хәзер йөриләр. Әлбиттә ул дөрес. Шуннан һуң инде яшьтәр сәясәт алһак, күп программалар бара әлеге вакытта, форумдар үткәрелә. Шулай яшьтәр социаль лифтларда көтәләр һәм без ошо юнәлешкә игътибарды бүләргә тиешбез. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республика Дәүләт Йылышы Курултайы рәисе урынбасары Тамара Танһыкужинаман президенттың мөрәҗәгатнамәһенең социаль мәсьәләләрне яктырткан өлеше турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.